Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Уәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Жеңу үшін алғы сызыққа машина. Гуманитарка Татарстаны төркемі волонтерлары хәрбиләргә ярдәм итүләрен дәвам итәләр. Һава торышы бозылды. Инспекторлар салкын көннәрдә ерак юлга чыкмаска киңәш итә. Этләрне мәҗбүри теркәү. Хуҗаларга нәрсә белергә кирәк? Дәресләр урынына күңел ачу чаралары. Бездә бик шатландыра бар. Аларның җаваплары бик төп. Студентлар һөнәри бәйрәмнәрен зурлап каршылады. Яшь табигать сөючеләр. Түбән Камның мәктәп укучылары Яшел патруль республика турнирында белемнәрен күрсәттеләр. Алғы сызықта 58 машина шушы көннәрдә тагын 4-не җибәрергә планлаштыралар. Гуманитарка Татарстаны төркеме волонтерлары игелекле йөрәкле авыл халкы белән берлектә хәрбиләрне автомобильләр белән тәэмин итәләр. Әлеге техника ярдәмендә солдатлар тиз хәрәкәт итә ала, тиешле урыннарга азык-төлек, медикаментлар илтеп җиткерә. Бу хакта алдагы материалда. Двигательнең карбюраторын чистартырга, ягулык системасын алыштырырга, тормозын яңартырга, машинаны башыннан ахырына кадәр карап чыгасы бар ди белгечләр. Иске ладын ремонтлау өчен 4 көн чамасы кирәк. Әлеге автомобиль махсус хәрби операция зонасына әзерләнә. Машину готовим на СВО. Машинаны СВОга әзерлибез, эш күп, барлык запчастларны карап, тузганнарын яңартабыз. Хәрбиләргә мондый автомобильләрне гадәттә бүләк итеп бирәләр. Әлеге машина Кызыл Чапчак авылыннан игелекле, йөрәкле район халкы солдатларга һәрдаим булыша. Гуманитарка Татарстаны төркеме волонтерлары шәһәр автосервислары белән хезмәттәшлек итә. Со дня начала СВО Без автомобильләрне ремонтлау белән шөгыльләнәбез. Махсус операция башланганнан бирле үз өлешебезне кертергә булдык. Шундый карар кабул иттек. Алгы сызыктагы егетләргә техника ремонтлыйбыз. Гуманитарка Татарстаны төркеме волонтерлары махсус хәрби операция башланганнан бирле фронтка 58 машина җибәргән. Әлеге техника ярдәмендә солдатлар тиз хәрәкәт итә ала, тиешле урыннарга азык-төлек, медикаментлар җиткереп, яралыларны ташыйлар. Хәзер волонтерлар тагын 3 автомобиль әзерлиләр. Зур ярдәмнәре өчен тылдагы дусларына солдатлар рәхмәт әйтә. Гөлия Нигъматуллина, Вера Муратова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Көннәр шактый салкын айтты. Моңа бәйле рәвештә дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны аеруча сак булырга чакыра. Инспекторлар ерак сәфәрләрдән тыелып торырга һәм экстремаль һава шартларына әзер булырга киңәш итә. Юлга чыккансыз икән, машинагызны җентекләп тикшерегез һәм үзегез белән җылы кием кирәкле күләмдә ягулык алыгыз. Трассада көтелмәгән хәлләр булган очракта дәүләт автоинспекция бүлекчәләренә яки 112 хезмәтенә шалтыратыгыз, ул тәүлек буе эшли. Түбән Камда этләрне электрон системага теркәү дәвам итә. Ул фатир, йыр, шәхси хуҗалыкларда булган барлык 4 аяклы дусларга да чип беркетүне күздә тота. Кечкенә флешка кебек тимер кисәген аның тиресе астына кертәләр. Кайда яши, хуҗасы кем? Аңа шушынды электрон мәгълүмат тутырыла. Бердән базага кертү мәҗбүри һәм түләүле, хезмәт бәясе 300 сумга төшә. Узган ел 1500-дан артык эт исәпкә куелды. Ветеринар әйтүенчә, әлеге процедурадан баш тарткан өчен штраф каралган 2000-нән 5000-гә кадәр. Һәрбер эт тоткан кеше үзенең эте белән безнең клиникага килергә тиеш. Аның килгәндә үзенең паспортын алырга, эненен алырга тиеш. Һәрбер житель, яшәүче дип әйтик, Нижекамский һәм Нижекамский районының үзебезгә көтеп калабыз. Җылылык белән уртаклашыгыз. Түбән Камда хәйрия акциясе бара. Аның максаты субай этләргә һәм песиләргә булышу. Изге эштә сез дә катнаша аласыз. Азык-төлек, ярма, йортсыз хайваннарны карау өчен кирәк-яраклар Илдус Садыков исемендәге беренчеләр йортында кабул ителә. Аның адресы Тукай урамындагы 21-нче йорт. Акция 27 гыйнварга кадәр дәвам итә.
Силер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077. Мөстәкыйль тормышның беренче сабаклары имтиханнар чоры. Бу елларда Россиядә студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге дата төрле уку йортларында белем алучыларны һәм яшьлек еллары арта калучыларның уртак бәйрәме. Түбән Камда аны спорт ярышлары, хәрәкәтле уеннар оештырып үткәрү матур гадәткә кергән. Күңел ачу чаралары барышын безнең төшерү төркеме күзәтеп кайтты. Студентлар гадәти булмаган формада сынау узам. Тик бу юлы имтихан сүзенең сессияга кагылышы юк. Спорт ярышларының бер этабы шулай дип атала. Конкурс студентлар көненә башлана. Миңа студент булу бик ошый, и мин андый чараларны яратам. Командаларга 16 тукталышта сынау узарга кирәк. Аларның һәр кайсында шәһәр җитәкчеләре каршы ала. Биремнәр эшчәнлек өлкәләренә нигезләнә. Мәсәлән, төзелеш, эшмәкәрлек, сәламәтлек саклау. Бездә бик шатландыра бар. Аларның җаваплары бик төп, бик дөрес. 4 һәм 5 баллык дип саныйм. Җиңүче командаларга иганәчеләрдән бүләкләр тапшырыла. Беренче урынны политехника көллияте командасы яулый. Педагогика көллияте студентлары икенче, өченче урында Түбән Кама химия технология институты командасы. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Җаппарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Яшь табигать сөючеләр Түбән Каманың мәктәп укучылары Яшел патруль республика турнирында катнаштылар. Бәйге чистайда узды. Анда Татарстанның төрле районнарыннан килгән 6 команда үз көчләрен сынады. Турнир Россиянең тыюлыклары һәм милли парклар көненә багышланган иде. Балалар экология һәм биология юнәлештәге биремнәр үтәделәр, викторина сорауларына җавап бирделәр. Чара Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты һәм Чиста болыннар дәүләти табигый тыюлыгы тарафыннан оештырылды. Максаты яшь буның экологик белемен арттыру һәм табигатькә сакчыл караш тәрбияләү. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулак Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.